Hayırlı yal kişileri dostlar. TMTV kanalında Showbiz topşuruğu. Bugün Tatar estradası yangalıkları bilen sizne min irke tanıştırırım. Kim, koyda, koyşan sıralarına cevap aldığı bir saatte. Azakka sözmü topşuruğumuzda başlap jiberik. Gittik. Tatar halkının yaratkan, kütüp algan konsertlarının birisi Tatarşa Salyanka 4 fevral günü Filarmoniyada uzayacak. Rahatlanıp yol itin deseng 4 fevral günü bizge kuşul. Popüler jirlar, tanılgan jirçiler barısı da sizning için. Konsertni Revişler Yumor Teatrı alıp baracak. Şulay bulgaç, Revişlerge kuşulup kelirge әзірләнігіз. Yollarınızda көңіллі hem matur uzdırır için bilet kına alırga kirek. Biz seni kütəbiz. İşittiniz mi? İşitmeseniz tınlağız. 15 aprel Piramida Küngül Aşu zalında TMTV premiyaların tapşırу tantanası uzayacak. En şep jirlar, tanılgan jirçiler, uyun kelki barısı da bulaşak. Әлігі тамашаны сен де көрерге тиеш. Сен бұл күнні біздің білен болырға тиеш. Билетлар инде сатуда. Білішмелер үшін телефон 297-43-77. Tanılgan jirşi Весна isimli kızның әнisi Tatar estrada sanduğaçlarının birisi Şeşke tamaşaçıların dostların жия. 30 Mart günü Filarmoniya konsertlar zalında super konser uzayacak. Şeşke'nin yana jirları, motor klipleri barısı da bulacak. Kelmey kalmağız. Oy oy oy, ortlarımdan kalmaysın. Oy oy oy, emin yalındıran bir tapkın ağız pişke şanlıysın. Şanmayım yegit halkına, şuna da özümni yaratan. Özümşe yaşayımın hazır, dilersen yarattırır gariza. Dilemezsen şavalın nazır, sen benim birinci mehabetim tügel. İkinci, üçüncü, belki yedinci. Ümitlenip yürüysen ardına kalmışam. Прости, дорогой, не нужно хуже. Revişler Yumor Teatrı tamaşaçıların külüp jirlap otururga şakıra. 11 aprel günü Filarmoniyada jınlı konsert uyuşturacaklar. Ey көңілі bulacak indi diyegitler kızlar. Siz de korap koydunuz ali. Kimdir jirli, kimdir bi, birisi parodiya көрсетecek di. 11 aprel Filarmoniya konsertlar zalında kızı bulacak. Kelmey kalmağız. Башкортстан Республикасының ат казанган артисты, Татарстан Республикасының халық артисты, Россияның ат казанган артисты Салават Фатхетдинов Инстаграмда тіркелгеш халық güç келді. Салават абы Инстаграмны яхшылап иленіп ята, 2 күнге бір болса да фотолар куя. Fikirleri bilen ortaklaşa, әлі көптен түгел жерші хоккейға барған. Акбарыс үшін түгел нефтехимнарға жан атам. Акбарыстарның халі әйбәт deyip әзіп қалдырған. Шулай ук Салават Фатхетдиновның аккаунтында оның ғайләсін улының уңышларында көрерге бола. Bir болғаннан бар да бола дейлер. Салават абый, молодец! Seni yaratan, seni Tataristan, Balkanların için yaratan. Küküret, yaşın yaşnet yavgan, yandırların için yaratan. Küküret, yaşın yaşnet yavgan, yandırların için yaratan. Кішкене жерчебіз Лиға өзіннен де зор аю бүләк еткенлер. Аюны кім бүләк еткенін аңламадық. Кыз өзі дәстір етіп қалдырды. Ләкин фото астына достары комментарий yazған. Бірсі «Адвылады?» деп сұраған. Екіншісі «Егіттің бүләк етті ме?» деп істеген. Ләкин кыз аларға да жауап қайтармаған.
Кем белә бит, бәлки Лига аюны әтиянесе белә киткәндер, бәлки сөйгән яра. Сорау ачык калды. Ләкин җавап тапсак, сезгә дә хәбәр итәрбез. Тавышын ерек, назылы миңа, нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Булыйк, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап, янам мин. Янам мин. Мурат Гайсин тамашачысы белән гомер бәйрәмен юбилеен бергә уздырачак. Яңа заман дип аталган шоу-программа 24 февраль көнне кичке сәгать 7-дә филармония концертлар залында узачак. Мурат үзе серләрен ачмады. Тамашачым өчен сюрпризлар әзерлим, диде җырчы. Ләкин шунысын тәгаен әйтте. Мурат җыр театры җырчының танылган хитлары белән бергә яңа җырларында ишеттерәчәк. Лазерлы шоу тәкъдим итәчәк. Әле алай гына да түгел, концертта Муратның күпләгән иҗатташ дуслары да булачак. Һәр кайсыннан бүләккә танылган хитлар. Димәк, Мурат Гайсинның юбилей концертына билетлар алырга ашыгыгыз. 24 февраль 19 сәгатьтә филармониядә очрашырбыз. Шоу-биз тапшыруы сезне яңа клиплар белән таныштырып килә. Бу тапшыру да искәрмә түгел. Игътибар экраннарга. Клипны карап үзегез бәя бирегез. Сағынума, сағышма жырынада, яқты нұрлар, мұңнар болып қалады, махаббатының ізлері жанарына. Жыр болып, мұң болып, ұфықларға ұшсын хислерім, жылы яңғыр болып яусын жиренге. Сағышта юғата, барыр юларымны яқтырыта, еректегі мұңлы қадире. Рәхмәтін еп алыға тама бара, хәдирәләр бірікіп алған шақта, мұңсуланымын бары тек ялмаяу. Жыр болып, мұң болып, ұфықларға ұшсын хислерім, жылы яңғыр болып яусын жиреге. Сағышта юарта, барыр юларымны яқтырта, еректегі мұңлы қадире.
Жылы яңгыр булып яусын җиргә. Сагышта юлларда барыр юлларымны яктырта, йөрәктәге моңлы хәтирә. Йөрәктәге шул моңлы Дамир Зиннатуллин Гөлназ Батталова һәм хаска этләр белән ял итеп кайткан. И сөйлиләр инде. Ә Гөлназ үзенең иҗаты, шәхси тормышы турында да сөйли. Гөлназның йөрәген яулаучы бармы? Иҗатында нинди үзгәрешләр булачак? Сез дә тыңлагыз әле. Әңгәмәне карыйк. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы сезне кызыклы урыннар белән таныштыруны дәвам итә. Һәм инде без бүген Хаски паркта кунагым белән таныштырасым килә. Татар эстрадасының популяр артисты, Татар җыры фестиваленең лауреаты, шибәр мөлаем кыз Гөлназ Батталова. Сәлам, Гөлназ. Сәлам, Дамир, сәлам. Ничек хәлләрең? Әйбәт. Миңа бик кызык нәрсә була хәзер. Гөлназ, сөйләп җибәр инде, ничек кышларың үтә? Кыш үтә әйбәт. Мин кышны бик яратам һәм теге елда мин беренче тапкыр тау чаңгысына бастым һәм хәзер яшь безнең свягга барга тырышам, чөнки бу минем өчен бик иң яраткан спорт. Сиңа карап торам да, син инде спорт белән бик дусаймы? Әйе, мин дус спорт белән. Нәрсә белән шөгыльләнергә күбрәк яратасың? Менә тау чаңгысы, коньки яратам һәм Волейбол түгелме? О, волейбол яратам. Мин туган көнне шулай үздердем, дусларны җыйдым һәм без менә так бергәләшеп волейбол уйнадык. Яңа елны шулай алар белән каршыладыңмы? Бергә идегезме? Яисә инде бер-берегездән ял иттегезме? Без бер-беребездән ял иттек. 12 тулгач, безнең президент абыебыз үзенең сүзләрен әйткәч, кытлау сүзләрен әйткәч, ниндирәкләр теләк куйдың әйтеп, сер итеп кенә ачалы. Инде ачмыйм, чөнки ул бит шәхси. Син безгә теге бөтен серләрен ачмасаң да була, ләкин шәхси тормышкамы, яисә иҗат тормышынамы, яисә инде башка өлкәгә ясадыңмы теләкләрне? Шәхси тормышка да әлбәттә һәм иҗат тормышка да. Менә әйттем инде нәрсә. Әкрен генә бөтен серләрне чыгара башладык. Гөлназ, ниндирәк бүләкләр алдың син бу елны? Үзең дә бүләкләр яратасыңмы? Әлбәттә, мин бүләкләр яратам һәм бүләкләрне бүләк итәргә яратам. Минем өчен иң зур бүләк ул минем тыңлаучылардан бүләк, ул Алтын Барс премиясына ия булу, иң яхшы яшьләр проекты номинациясында җиңү җаным җыры белән ул минем өчен бик зур бүләк. Шуңа күрә тыңлаучыларыма бик рәхмәтлемен мин. Гөлназ, әле ялгышмасам, синең сәхнә чыгышыңда, номерыңдан да үзенчәлекле иде, кызык, анда спецэффектлар белән иде. Ул менә авыр идеме? Күп репетициялар ясарга туры килдеме? Юк, авыр түгел. Күп репетициялар түгел, ул 2-3 репетиция булдымы, юкмы белмим даже. Ул шундый үзенчәлекле режиссер һәм мин без шул бер идеяны туплап менә шундый номер күрсәттек. Алтын Барс сынына урын таптыңмы, кая урнаштырдың син аны? Әлбәттә таптым һәм тагы бу. Әтиәнеңә алып кайттыңмы, яисә үзеңдә генә саклыйсыңмы? Минем үземдә, минем шундый полка бар, анда минем грамоталар, наградалар һәм анда Алтын Барс урын үзенә тапты. Иң синең ялгышмасам инде күп грамоталарың, күп мактау сүзләре, статуэткаларда күп дип беләм. Иң кыйммәтлесе нинди икәнен әйт әле. Иң хәзерге вакытта инде Алтын Барс минем өчен һәм тагын
2013 елда мин катнаштым Турчвизион фестивалендә, ул Төркиядә. Анда Turkvision Turkvision түгел, Турчвизион. Ул ике төрле фестиваль. Мин анда Татарстанны тәкъдим иттем һәм урынга аялык булдым һәм анда да миңа бик зур кубок бирделәр. Анда мин төрек җырдан башкардым. Төрек. Бу моңа махсус өйрәндеңме? Яисә син беләсеңме ул телне? Мин төрек телен беләм, сөйләшәм һәм төрек телендә җырларга да яратам. Гөлназ, менә сиңа карап форумда дөресен әйткәндә, менә бу конкурс турында әйткәч, сырысым килә. Менә шундый төрек, көнчыгыш яклар шалымнары бар үзеңдә. Синең теге гаиләңдә яисә әби бабайларның арасында шул яктан кешеләр юк идеме? Юк, мин татар кызы. Мин Башкортостанда тудым, әмма үстем Татарстанда һәм үземнең туган ягым дип Татарстанны сөйләм. Былай Башкортстанда син туып, яшәдеңме, монда син булдыңмы? Яшәдем һәм беренче классны тәмамлагач без Шаллыга күчтек. Аннан соң син Шаллыдан Казанга күчеп килдең инде. Һәм Казаннан Мәскәүгә дә күчтем, анда бит мин укыдым. Мине бит беләсеңме 3 югары белем бар. Ниндиләр алар? Беренче ул Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университет, мин Венера Хатынның шәкерте. Икенче институт экономики управления права һәм быел мин ГИТИСны тәмамладым, Мәскәүдәге ГИТИС. Һәм мин хәзерге актриса буларак та үземне Сынап карыйсыңмы? әйем. Менә 3 белем, 3 диплом. Иң кыйммәтлесе, иң авыры кайсысы бирелде? Экономистка, икътисадчыга укыргамы? Яисә Венера апаның шәкерте булып укыргамы? Яисә инде ялгышмасам заочныймы? ГИТИСта белем алырга урагымы? Кайсысы? Иң авыры беренче Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университет, Венера Хатынның шәкерте. Ул чөнки ул беренче. Чөнки мин шул вакытта миңа 18 яшь булды. Мин беренче тапкыр өйдән киттем. Шуңа күрә авыр. Әлбәттә ГИТИСта да авыр булды, бик авыр. Ләкин мин Инде өйрәнгән кеше белән аралашасың. Әйе, шуңа күрә иң авыры ул беренче белем. Гөлназ, ни өчен менә синең бит инде беренче белемең иҗат юлы белән китә торган, ни өчен син икътисад юлында сайларга булдың? Бу синең теге запас вариант идеме? Җырчы, артист булып китә алмасаң, менә анда акча санарга утыраймы? Акча санарга әйбәт, конечно, но ул запас вариант түгел. Ул үземнең өстендә үсергә дип эшләү, мин шуңа күрә икенче институтка бардым һәм мин бер елы параллель рәвештә 3 университетта укыдым. Һәм ГИТИС ул минем өчен хобби сыман түгелме? Юк, мин мәктәптә дә укыганда ГИТИС дип янып йөридем. Әмма курыктым, чөнки ерак, өйдән ерак китәргә курыктым, чөнки авыр дип. Һәм Казан минем өчен бик зур адым булды. Минем тормышта да, минем иҗатта да Казанда яшәү, Казанда уку бик зур адым булды. Казаннан соң мин әзер булдым Мәскәүгә китәргә ГИТИСта укырга. Демәк, инде синең актриса булу теләге яшәп килгән һәм син моны Алла бирсә чынга ашырасың, әйме? Алла бирсә, Инде планнар бармы менә шул актриса юлы буенча? Нинди булса да вариантлар фильмда төшергә тәкъдимнәр бармы? Тәкъдимнәр дә булды. Икенче курста ГИТИСта укыганда миңа универ сериалында төшергә тәкъдим иттеләр. Әмма без укыганда безгә Төшергә уйнарга ярамый. Ярамый, юк. Синең теләгең бар идеме менә шул фильмда катнашырга? Бу бит сиңа дөресен әйткәндә тагын да зуррак популярлык бирә иде. Әлбәттә бар, ләкин куркыныч. Хәзер мин үземне актриса дип әйтә алам. Теге вакытта ул бит куркыныч булды бик зур. Синең төшкән фильмнар бармы? Менә мәсәлән, уку вакытында кичкенә генә короткометражкаларда төшкәнең бармы? Юк. Бәлки син үзеңә махсус фильм төшерсең. Театрда уйнадым. Безнең бит 2 дипломный спектакль булды һәм шул 2 спектакльдә мин төп рольләрне уйнадым. Һәм бу минем өчен бик зур Дәрәҗә. Әлбәттә дәрәҗә. Син яратканың бармы?
бар. Ни өчен син аның белән тормыш гаилә төземәдең? Яратам синең бик тимәм. Не кычкыным. Әйтергә ярамыштыр. Гөлназ, алайса инде әйдә, хәзер эстрада юлына кайтыйк. Ниндирәк планнар белән яшисең быелга? Хәзерге вакытта мин яңа альбом өстендә эшлим. Һәм ул шундый заманча, мин бит шундый заманча җырлар иҗат итәм. Минемчә, шул җырлар булырга тиеш. Чөнки без тыңлаучыларга сайлау мөмкинчелеген бирергә тиешбез. Һәм минем төп максатым татар җырын, татар халкы гына түгел, төрле башка милләтләр белергә, тыңларга тиеш дип уйлыйм. Һәм бу минем өчен зур максат, һәм мин ирешермен дип уйлыйм, һәм бу авыр. Ләкин мин яхшы нәтиҗәләргә ышанам. Синең кебек менә шулай яшьләр музыкасын, яшьләр татарча музыкасын танытучы яшьләр күп, минемчә. Конкуренция сизеләме? Мин шулай уйлыйм. Конкуренция юлына баскан кешеләр, алар алдан ук җиңелгән булалар. Мин үз юлы белән барам һәм максатыма ирешәм. Күптән дип әйтсәк була. Радик Юлякшин белән сезнең язылган җырыгыз җәй башлана бүгеннән. Ул инде җәй башланганнан бик актив радиостанцияләрдә әйләнә башлый, еш ишетелә. Бу дуэт турында сөйләп китәле, ничегрәк барлыкка килде, ничә ел элек? Ничә ел? Ул 2011 елда язылган җыр. Без Радик белән төнге клубта таныштык. Без бер-беребезне белмидек, юк. Һәм мин белдем, Башкортстаннан бер җырчы бар, вот шулай гына ишеттем. Һәм ул да мине белмәде, һәм без анда таныштык, һәм безнең белән композитор Айнур Бүре булган. Һәм ул әйтте: "Әйдәгез, мин сезгә бер шәп җыр язам, һәм дуэт башкарасыз." Шулай Радик теге вакытта беренче тапкыр Казанга килгән. Һәм без шулай таныштык, яздырдык дуэт, һәм ул шундый уңышлы булды. Һаман дуал ишетелә, аны тыңлыйлар интернетта, радиоларда, һәм без бик шуңа шатбыз. Бәлки тагын да яздырырбыз бер нәрсә. Хәзерге мизгелдә сезнең Радик белән мөнәсәбәтләр ничегрәк? Күрешәсезме, аралашасызмы, дуслармы? Шабыз, yes. Английча яхшы сөйләшәсең, яхшы буталып китәсең. Мин инглишчә сөйләшәм, төрекчә сөйләшәм, һәм татар телендә сөйләшкәндә минем телләр бутала. Ни өчен син өйдә, гаиләдә ничек урысча күбрәк сөйләшәсең? Шулап әйткәндә без гаиләдә русча сөйләшәбез. Ялгышмасам, инде төгәл беләм, ямле төркемендә син солист булып та йөрисең. 4 кыз арасында менә Гөлназ Батталова да бар. Әйтәле менә группада, төркемдә солист булу кызыгракмы, яисә инде үзең менә сольный җырларга рәхәтрәкме? Беләсеңме, мин 2 проектта эшлим. Сольный проект, Гөлназ Батталова проекты һәм ямле төркеме проекты. Һәм бу 2 төрле проект, һәм мин үземне дә төрле сизәм үземне. Сольна чыгыш ясаганда һәм төркемдә чыгыш ясаганда. Ямле төркемнең максаты ул элекеге татар җырларын табып, аларга яңа сулыш биреп, шулай башкарабыз. Гөлназ Батталова проектының инде максаты башкача. Ул әйттем бит, ул яшьләрчә җырлар, чөнки минем максатым ул татар музыкасын төрле илләрдә дә тыңларга тиеш дип уйлыйм. Модный булырга тиеш. Әлбәттә, бу юл авыр. Менә җырларны язганда, барыбер инде яшьләрский җырларны язырга төрле бер авторларны табырга кирәк. Кемдер? Аранжировкаларында үзең язасыңмы? Юк, ул минем команда бар. Айнур Бүре, Илгиз Шехразиев, Рамил Закиров, мин һәм без бергәләп уйлап чыгарабыз. Алар да шул юнәлештә эшлиләр. Һәм күптән түгел мин үзем җырлар яза башладым. Менә күптән түгел чыкты яңа җырым "Синеке түгел", "Кие минеке". Һәм тагын чыкты
мирас җырым. Анда да киемнеке мин көйләрен генә язам. Ләкин хәзер мин яңа җыр өстендә эшлим һәм бу җыр башкара ала берсе Айгөл Рәхимова. Анда көе дә сүзләре минеке. Һәм мин аңа бу җырны бүләк итәм. Соң инде дип атала. Беләсеңме, композиторлар, авторлар шуның хәтле күп. Син менә илһамны кайдан аласың? Яңа көйләр чыгару чыгана каян килә? Мин бик сирәк язам. Рульдә барганда, юлда барганда минем башыма нинди көйләр чыга. Һәм мин тукталам һәм аларны диктофонга яздырам. Әйдә, алайса менә нәкъ шушы мизгелдә илһам артыннан киттек. Без синең белән хәзер этләр белән йөреп караячакбыз. Киттекме? Киттек. Хәзер без менә бу хаскиларда утырып йөрәячәкбез. Кара, менә бер кызык әйбер бар. Бер күзе зәңгәр, бер Аришку. Как их зовут? Есть имена, да? Саян, Саян, Гавр, Кешью и Вита. Истә калдырдым, айда әйтәле, менә бусы. Саян, Гавр, Кешью и Вита. Все, нарты готовы, упряжка там уже соединена, да. Мы сейчас берем собак и везем туда уже на упряжку. Их выпускать нельзя, поскольку они такие собаки, что они около меня не будут бегать, они у нас убегут. Вот, то есть они вот так, характеристика этих собак. Так. Поэтому кто хочет помочь? Гүлнас, мы Гүлнасны җибәрәбез, тотайда. Вот за это крепко держите, руку продевайте. Якутяночка моя. Гүлнас, күңелең булгандыр дип уйлыйм. Бу бит инде тоже шулай ук тере җәнлекләр, органнардыр дип уйлыйм. Әйдә, Рәхмәт әйтәбез аларга. Әйдә, рәхмәт әйтик. Рәхмәт, егетләр. Шәп вообще. Рәхмәт. Саян. Әллә үпкәләгән сиңа. Саян үпкәләмә инде, пожалуйста, мин бит легкий. Ул нәрсәләр тапты. Әйдә, тегеләрне бар килик. Булар лидерлар. Вита лидер, мин әйткәннәр. Һәм Кешью ул өйрәнә, лидердан өйрәнә, ул будущий лидер. Менә, дуслар, Хаскида йөреп карыйсыз килсә, килегез Хаски паркка. Гүлнас сезгә тәкъдим итә. Әйе. Гүлнас, әйдә ашат инде син алар йөрттеләр. Да. Бир биялеңне бир. Ой. Ашый. Сиңа да бирә. Бармагыңны ашамасын. Әкренә. Монсы бик мощный. Әйдә алар алдагыларында ашыдык. Ой, Саян тоже хочет. Все, алар син белән дус. Дуслар, инде без хаскилар белән танышып, хаскилар белән йөреп кирдек. Син ашадымы? Бик ашады вообще. Безгә әйткәннәр, монда әзерләп куйганнар безгә шын шаман бубны һәм инде шын бу кәҗә сиңа бу хәзер тотып тор, кәҗә җыныннан исән дип теге тере бубен дип әйтәләр аны. Аның белән уйнаганда үзеңнең изге теләкләреңне теләп әйтергә кирәк булачак эштән. Әйдә, син безгә бәлки җырлап күрсәтәсең. Бубен белән. Бубен белән. Хәзер. Әйдә. Жаным, сен югалма, мин тартылам сиңа. Яратып күреп туя алмам, иркәләп гөл армам, мин тартылам сиңа. Яратып күреп туя алмам, күреп туя алмам.
Сиңа алкышлар һәм менә монда инде фанфар астында алтын бар сынын чыгарып бирергә кирәк иде минемчә. Нәкъ шул җыр белән син алтын бар сынына ия булдың бит, әйме? Әйе, шул. Сиңа тагын бер мөмкинлек бар. Менә шул җыр белән яисә инде башка танылган җырың белән 15 апрель көнне TMTV премиясының тапшыру тантанасы узачак. Син анда дәгъва кылырга телисеңме, катнашырга телисеңме? Җырларың бармы? Әзерләндеңме? Бар, минем бит яңа җырым Мирас, үзем көй язган җырым. Бу җырга ышанам һәм бу җыр тыңлаучыларга да ошар дип өметләнәм. Гөлназ, синең актив иҗат тормышың турында беләбез. Шәхси тормышка вакыт каламы? Синең ничегрәк анда? Сер дип беләм мин аны. Мин интернетта тормыш белән уртаклашам. Ул концертлар, сәяхәтләр, ләкин шәхси тормыш турында мәгълүматлар таба алмаячаксыз, чөнки ул сер. Ләкин сезгә әйтәм инде нәрсә. Шуп тормай инде бездән. Әйе, ул минем йөрәгем хәзерге вакытта ачык һәм мин үз мәхәббәтемне көтәм. Ниндирәк егетләр ошый сиңа? Нинди ата-ана, ничек ул үзенең әтиәниләр белән аралаша, ничек ул балалар белән аралаша. Наверное, шул беренче. Көсә түгел, шибәрлек түгел, точно. Шибәр мин булырмын. Аңа акчага китереп торса шул җитә. Әйе. Синең егетең булачак тормыш иптәшең дип әйтим инде. Иҗат белән бәйле булырга тиешме? Юк. Ләкин иҗатны яратырга тиеш һәм миңа терәк булырга тиеш. Менә синең белән аралашабыз. Мин син бит инде әле күптән түгел генә беләм. Син безнең бөтен яктан да уңган. Бик актив. 2014 елда син әле безнең Мисс Татарстанның миссы конкурсында катнаштың. Менә шуның турында да сөйләп кит әле. Анда мин Мисс Очарование титулга лаек булдым һәм топ 5 иң матур кызларына электем, Татарстан кызларына электем. Һәм бу ел мин тагын бер рейтингка электем. Ул Россия буенча топ 10 иң танылган һәм матур кызлар, татар кызлары. Һәм анда мин икенче. Бездә бит инде дөресен әйткәндә калган матур чибәр кешеләр, кызлар күп. Ләкин син генә ләккәнсең менә татар эстрадасында. Нәрсә белмим, ошаганмындыр. Син кияүгә ничә яшьтә планлаштырасың чыгарга? Булай булгач. Мәхәббәтне тапкач, сразу чыгам. Мин бит иҗат кешесе һәм минем өчен яратырга бик мөһим. Син яратканың бармы? Бар. Ни өчен син белән тормыш гаилә төземәдең? Әйдә, бу теманы без ярбыз, яме? Дөресен генә әйткәндә, ни өчен? Бәлки мөнәсәбәтләр, бәлки иҗат, бу яшерә торган әйбер түгел бит инде. Белмим, бу тормыш, белмим нигә. Хәзер аралашасызмы ул кеше белән? Әлбәттә, без дуслар. Бергә иҗат итәсезме әле? Әйе. Менә син кызык кеше икән алайса. Дуслар, менә шундый кызыклы кеше белән без инде дөнья культурасына кирип чыктык дип әйтәсем килә. Гөлназ, сиңа ошадымы? Әйе, рәхмәт, Дамир, мен бик ошады, бик кызык булды. Хаски белән аралашу, синең белән Авыр булмадымы? Юк, юк. Дуслар, Хаски паркка килегез. Бу инде Казанда әтләр белән бергә күңел ачырга була. Без Гөлназ Батталова белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока-пока. Әки-бәки пранк шоу өлешендә рәхәтләнеп көлә идек. Хәзер егетләребез безне уйланырга мәҗбүр итә. Булат белән Раил җәмгыятьтә булган проблемаларны күтәреп, төрле экспериментлар уздыралар. Әки-бәки пранк шоуның кунагын һәм егетләребезнең экспериментын карыйк. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Бүген Әки-бәки пранк шоу Южный Сәүдә үзәгендә. Һәм инде сезгә сорау. Сез кайчан соңгы тапкыр әти-әниләрегезгә мин сезне яратам дип әйткәнегез бар? Уйландыгызмы? Менә Ләйсән Гимаева белән мин дә шул ук сорау буенча уйландым әле.
Сәлам дуслар. Без бүген бу сәүдә үзәгендә йөргән кешеләргә якын килеп, аларның яннарына барып, кайчан соңгы тапкыр әтия нигезгә якыннарыгызга шалтыратып, мин сине яратам дип әйттегез дигән сорау бирәчәкбез. Әгәр дә инде аларның күптәннән бу сүзләрне әйткәннәре булмаса, без аларны мәҗбүриләп әйттерәчәкбез. Бүген яки кичә шалтыраткан булсалар да, менә хәзерге моментта шалтыратып яратам дип әйтергә мәҗбүр итәчәкбез. Киттекме Ләйсән? Киттек әйдә. Киттек. Исәнмесез? Татарча сөйләшәсезме? Менә бер генә сорау бар иде минем сезгә. Менә сез соңгы тапкыр кайчан әтия нигезгә мин сезне яратам дип әйткәнегез бар? Ой, даже не помню. Хәтерләмисез? Юк. А вы менә прям хәзер үк можете әтия нигезгә шалтыратырга һәм мин сезне яратам дип әйтергә? Алло, привет, мам. Ты дома? Хочу тебе сказать, что я тебя люблю. Да, точно. Ладно, тут меня по телевидению снимают. Можете на один вопрос ответить? Когда вы последний раз позвонили своим близким, маме или папе, и сказали, что вы их любите? Я их сегодня видел. Видели, да, сказали? Конечно. Молодцы. Исәнмесез? Здравствуйте. Можно вам задать один вопрос? А, нет? Ладно, извините. Исәнмесез? Нет. Можно вам задать один вопрос? Вот вы когда последний раз позвонили своим близким, родителям, маме или папе и сказали, что любите их? Позавчера. Да. А сейчас можете позвонить, сказать? Алло, пап, привет. Я тебе звоню только для того, чтобы сказать, что я тебя люблю. Да, все хорошо будет. Здравствуйте, исәнмесез? Исәнмесез? Татарча аңлайсызмы? Плохо. Плохо понимаете, да? Тогда задам вопрос на русском языке. Когда вы последний раз позвонили своим близким, маме или папе, и сказали, что вы их очень сильно любите? Пару дней назад звонил. А прямо сейчас можете позвонить? Да. Давайте, набираем. Алло. Мам? Привет. Мам, ты знаешь, я тебя сильно люблю и сильно скучаю. Давай, но. Молодые люди, вы понимаете по-татарски? Плохо. Плохо понимаете? Ответьте, пожалуйста, на один вопрос тогда. Вы давно звонили своим родителям, маме или папе, сказали, что вы их очень сильно любите? Час назад. Даже полчаса. А можете сейчас повторить? У меня нет денег, что я стесняюсь. А девушка, вы можете? Не знаю, трубку, наверное, не возьму. Да. Татар Мьюзик. Абонент выключен на работе. Вы молодой человек. Ну давайте позвоним. Давайте, попробуйте. Аним. Тут меня снимают прямой эфир и попросили признаться тебе в любви. Вот, я тебя очень сильно люблю, мамуль. Давай. Сәлем. Исәнмесез? Исәнмесез. Сезгә бер сорау бирәсе килә. Кайчан соңгы тапкыр әтиегезгә, әниегезгә шалтыратып, мин сине яратам дип әйттегез? Кичә иртән. Кичә иртән, ә бүген хәзер шалтырата аласызмы? Белмим, алар ишетә әле. Просто взять и сказать? Просто взять. Нет, не берет. Не берут, они не хотят слышать, что я их люблю. Номер недоступен. Серьезно? Они не хотят этого слышать. Алин, такой вопрос к тебе. Татарча әйтәм, син кайчан соңгы тапкыр әтия нигезгә мин сезне яратам дип әйткәнең бар? Сегодня. Ничего страшного. Можешь прямо сейчас позвонить родителям и сказать то, что ты их любишь? Надо. Надо постоянно говорить родителям то, что их любишь. Я им и так постоянно говорю. У меня мама на работе, она не возьмет трубку. А папа? А папа в командировке, он точно не возьмет. А можешь на камеру сказать то, что вот меня зовут Алина, я люблю родителей? Меня зовут Алина, я люблю родителей. Клуб анонимных влюбленных. Исәнмесез, егетләр? Аңлыйм. Әйтегез, пожалуйста, кайчан сез соңгы тапкыр әтиегезгә или әниегезгә шалтыратып, мин сине яратам дип әйттегез?
Мен һәр көнне уйда әйтәм аларга. Һәр көн әйтәсез. Хәзер шалтыратып әйтә аласызмы? Әйтә алам. Әйдәгез. Ала, нишисең? Нишисең дим? Нишлисең дим? Да. Жар, мен просто звать все. Яратам сені дим, яратам мен, бик. Яратам сені бик деймін. Не кішқаным. Әтірге ярамын, что ли? Бик күптән шалтыратып әйткәнегез булмагандыр инде алай сәнигез шаккатты бугай, шулаймы? Аренда удайган әйткән бар, телефоннан звонит, шулай. Редко була. Я рәхмәт бик зур уңышлар сезгә. Менә дуслар, бүгенге эксперимент дәврендә без кызларга да килдек, егетләргә дә килдек. Һәм аларның барысы да әти-әниләренә курыкмыйча мин сине яратам дип әйтә алдылар. Менә Ләйсән. Сиңа шундый сорау. Син үзең соңгы тапкыр кайчан әти-әнигә шалтыратып, мин сезне яратам дип әйткәнең бар? Күптән түгел генә әйттем. Ә син кайчан шалтыраттың әниеңә, әтиеңә? Мин ары көндәлек шалтыратып торам. Тик менә әйдә, хәзер синең белән булай эшлибез. Син дә, мин дә әти-әнигә шалтыратабыз да. Мин сезне яратам дип әйтәбез. Әзерме? Әйе, әзер, әйдә киттек. Әйдә. Алло, әнием, привет. Ничек хәлләрең? Ярый, минеке дә. Мин сине яратам. Сагындым сине. Исән сау бул, ярый, пока. Вот минекеләр алмый әле. Алло, әни. Беләсеңме нәрсә? Мин сезне яратам. Юк, әни, бу безнең Тыйым ТВ-да эфир. Вот шуңа шалтыратам, мин сезне яратам дип. Ә син мине орожасың. Ладно. Яратам, әни. Пока. Молодец. Менә шулай әти-әнигә шалтыратасың, аларга мин син яратам дисең, алар сиңа улым, син бала чага мәллә дип әйтергә мөмкиннәр. Берсенә хәтта ишкынның мәллә улым дип әйттеләр. Шулай. Менә сезгә дә ген үрнәк булыйк Ләйсән белән. Әти-әниләрегезгә мин сезне яратам дип ешрак әйтегез. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз. Пока-пока. Бүгенге менә шулар, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезнең белән мин Иркә идем. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Make-up Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Make-up Ателье. Я иду искать! С 1 по 31 января большая зимняя распродажа в Южном. Найди свой размер.